Һаумы Илүзәһләү. Илүзәһләү, һаумы. Һаумыгыз Вәкиләгә ишетмәй дә торам. Элек кешеләр таныштарны сораткан вакытта эшләпәләрен сисә торганнарны хәзер колактан уралармы? Вәкиләгә, мин бuna безнең тапшыру өчен берәй девиз кричалка эзләп маташам. Кричалка башкортча ничек була икән? Хамак, хөрен, үндәү тиһең дә була. Я, нимәләр таптың? Бердәмлектә көс. Аманатка итһәң хыянат, алырһың гомерлек яманат. Тамыр тарткан тарыхмас. Һезгә кая охшай Вәкиләгә? Барыһы ла яхшы. Бердә түгел, илдә көс. Булмаһа, тамашачыларның фикерләрен һорайык. Хәерле сәгатьтә ватандашлар, тәкъдим теләкләрегезне безгә ебәрегез. Эфирда башкорттар. Бергә булайык, бердәм булайык. Достар, безнең флешмобка кушылыгыз, видеоларыгызны социаль селтәргә Башкир Лайф, Башкирым быть модна, тамырын кайдан тигән хэштегтар менән халыгыз. Мин Белорет районында яшәгән Горур Катай ыруы башкортымын. Халкымның шундай гүзәл сыйфаттарын күз алдына китерә алһам, күз алдына басыра алһам, бүтән дөньяның бүтән халыклары алдында үземнең халкым турында бөйләрем аша yetkir алһам, минем өчен шул иң зур иҗади бәхет. Туган ердән туданы ла якын ти халык. Бар дөньяга таралган милләттәшләребезнең үзләренә һүз бирәк. Көн үтмешләре ничек икән? Сәлам ватандашлар. Шотландия рәссамы Уильям Аландың «Башкорттар» исемле картинаһы Дәүләт Эрмитажында һаклана. Үрәтте Кышкы һарайның 301 залында күрергә була. Башкорт теле гыйлеменә нигез халысларның береһе Хаммар башкорты Габбас Дәүләтшинең тууына 129 ел. Ул беренче башкорт әлифбаһы автордашы. Тәүге орфография һүзлеге һәм югары уку йортлары өчен башкорт теле әсбабы авторы. Галимдың туган ерендә Олы Гөлшит районының Таш Күстән авылында туган көн айканлы уны искә алу сараһы оештырылды. Иенсура районы Яңыбай авылында яшәгән оста Фуат Хуҗахмәтов 30 елдан ашу башкорт кумыҙҙары эшләй. Ул яһаган инструменттар илдә генә түгел, бар донъяга тарала. Балалар баксаларында еш кына осталык дәресләре үткәрә һәм кескәйҙәрҙе ҡумыҙ серҙәренә өйрәтә. Мәскәүҙә топ файт ҡатнаш алыш буйынса профессиональ турнир уҙҙы. Унда Бөрйән районының Байназар ауылынан йәш көрәшсе Рәдис Байназаров еңеү яуланы. Эйе, милләттәшләребез ҡайҙа ла үҙҙәренең башҡортлығын юғалтмай. Йола ғәҙәттәрен, рухи тамырҙарын ныҡлы тотоп йәшәй. Уларның үҙҙәрен, үткәргән сараларын интернеттан күреп ҡыуанырға ғына ҡала. Вәкиләгә күрәм, һеҙ ҙә интернет селтәрендә бик иркенләп йөҙә башлағанһығыҙ. Өйрәнергә тырышам инде. Әле бына яңыраҡ ҡына Свердловский өлкәһендә башҡорт мәҙәниәте көндәре ойошторолған тип уҡығайным. Беҙҙең хәбәрселәр унда барып та ҡайтҡан икән. Мәҙәниәт көндәре сиктәрендә Екатеринбургта өлкә башҡорттарының милли үҙенсәлектәрен һаҡлау һәм уларҙы үҫтереү темаларына арналған түңәрәк өҫтәл ойошторолдо. Унда милләттәштәребеҙҙең тарихына һәм бөгөнгө мәҙәниәтенә ҡағылған бик күп һорауҙар сағылдырылды. Тарихсылар һәм тыуған яҡты өйрәнеүселәр төрлө темаларға сығыш яһаныуында. Сарала ҡатнашыусылар иғтибарына Ҡошсо, Һыҙғы, Өпәй башҡорттарының үткәнен сағылдырған башҡорт ырыуҙары тарихы күп томлыҡтары, уларҙың ырыу картаһы, брошюра тәҡдим ителде. Выходцы в основном из соседних районов Республики Башкортостан, Белокатайского, Мичкинского, Аскинского и других районов. Они приезжали в 70-е, 60-е и здесь принялись, оставаясь.
Biz битинде башкортлар дөйм халык. Төрле башкортларда яшәйбез. Оренбур өлкәсендә, Челәбе башкорт күп яшәй. Пермь өлкәсендә яшәйләр. Шуның багына Свердловскда, ошо Свердловскның үзе без торган жер Екатеринбургда хәзер вакытта. Ошо башкорт жер булган, башкорт жерендә урынлашкан ошо кала. Монда яшәгән башкортлар тарихы ул үзенчәлекле, аны белергә кирәк. Бүгенге көндә шулай килеп өйрәнеп биргәсә бик яхшы. Аны мин турасында шатмын. Өфөнең Калинин районында Такиулла Алиевтың урамы асылды дип әйтергә була, был карар буенча гына. Әмма ләкин без Өфө хакимиятенә ошондый мөрәҗәгать белән чыктык. Уны тантаналы итеп асырга кирәк. Ни өчен дигәндә, Такиулла Алиевтың эше турында Өфө халкы белергә тиешле. Кем ул, нимә эшләгән, ни өчен уга багышлап урам асылды. Тарихны өстән генә түгел инде, бөтен документларны каралган. Анда әйтергә, тагын да өстәргә кирәк, аны яңадан дәше дәвам итәргә кирәк. Свердловск өлкәһенең бер генә башкорт авылында ла башкорт теле мәктәпләрдә укытылмай. Каменск, Уральский, Екатеринбург, Урги-Пышма калаларында якшәмбе мәктәпләре эшләй. Каменск, Уральский педагогтары Башкортстан башлыгы грантына лайык булган. Сарала өлкә башкортлары курултаена интерактив такта, экран, өлкә тарихи мәдәни үзәгенә милли киемнәр һәм китаптар бүләк ителде. Свердловск yerində бәләкәй башкортларның бик күп булуын теләйм. Алар рухлы булып үтһендер, телле булып үтһендер, тарихтарын белһендер, мәдәниятләрен белһендер. Шуны теләйм. Мин үзем Башкортстанның Курайлы районында туып үскәнмен, Гүрзән буеннан. Безне мәктәптә укытканда рус телен укыттылар, татар телен, башкорт телен без өйдә генә сөйләшә идек. Шуның белән безнең телебез бузылды. Менә бик матур башкортча сөйләшәсе килә инде, менә без җырларыбызны да башкорт теленә тырыштырып, әйләндереп җырларга тырышабыз. Тимә тавыш сыкмай. Шылды? Вот инде ирем менән саккына кытабы, читкенә. Вот теперь пошел я прямо. И Илюза Хылу, һиңә бер яңалык еткермәксемен. Мәскәүдә Садра нәшриятендә яңа китап сыккан. Ул да булһа филология фәннәре кандидаты Искәндәр Сәйетбатталовтың тәрҗемәһендә. Карап сыгырһың, бик кызыклы басма. Миңа лә хылтанманы ебәргез әле, вәкил агай. Буны ебәрдем. Бик катмарлы басма бит бу, Мөхәммәд Гали Сукырыйдың Болгар хроникалары. Хроникалар дигән һүздән генә аңланым, вәкил агай. Кит Илюза кеше ишетеп калмаган. Хәер, китаптың авторы үзе бездә гонакта. Тәфсиратларыңды үзең угай еткерерһең. Искәндәр Рәсүл улы Сәйетбатталов, филология фәннәре кандидаты, Башкорт дәүләт университетының, Тарих һәм дәүләт идаралыгы институтының, Башкортстан Республикаһы тарихы, археология һәм этнология кафедраһы доценты, Башкорт ырылдарының тарихы күп томлык монографияның автордашы, тәрҗемәсе. Икән бер гыйльми хезмәт, шул исәптән 2 китап авторы. Алмахыгыз. Рәхмәт. Аллаһка шөкер. Искәндәр туган. Ул китапта мәгърифәтсенең ниндәй фәлсәфәви карашлары тагыла? Мөхәммәд Гали Сукырыйдың төп фәлсәфәви позициясе шул булган, ул мусулман фәлсәфәһендә бик киң танылган
һәм дә бик катмарлы позиция ул вәхдәт әш-шуһуд дигән концепция, ягъни шәһадәттең бердәмлеге, шәһадәттең берлеге. Ягъни Мөхәммәд Гали Сукыруй буенса кешелектең тарихы, ердә булган бөтә хәл-вакыйгалар, бына бөтә галәм, бөтә дөнья ул Аллаһу Тәгаләнең барлыгының һәм берлегенең шәһадәте булган. Ягъни дөньяла ниндәй булһа ла урын алган вакыйгалар, улар Аллаһу Тәгаләнең фикеренә, Аллаһу Тәгаләнең құдіретіне һәм қадіріне ишара болып тора. Сукыруйдың ошо хезмәте буга саклым дини дарәләрдә билдәле инеме? Әйе, Мөхәммәд Гали Сукыруйдың Тәварихи Болгария яки Тәқриби Гари дигән китабы бик кызыклы язмышка ия, чөнки уның барлыгын без 50-60 еллап беләбез инде. Уның тураһында берничә тикшеренү эше сыккан. Шул исәптән Миңнегали Хөсәен улының Нәзиргуловтың кандидат диссертация ошо хезмәткә багышланган. Әмма уның тулыһынса басылуы, уның тулыһынса хәзерге телдәргә тәрҗемә ителүе минең ошо эшкә тотынуымды көткән шикелле. Шуға күрә бөтәһе лә уның ошо китапты язуын белә, ошо китаптың исемен белә, ошо китаптың кайһы бер характеристикаһын белә, әмма уны хәзерге заманда укыган кешеләр бик һирәк. 3-5 кеше генә. Менә интернеттан карап утырам, Гали Сукыруй табын ыруынан икән. Әйе, ысынлап та Мөхәммәд Гали Сукыруй табын ыруының Кара табын кабиләһенең Иракта дигән бер тармагының вәкиле булып тора. Ул үзенең килеп сыгышына, үзенең ата-бабаларының тарихына бик күп игътибар биргән һәм дә бына ошо темага багышланган берничә 5-6 әсәр язган. Тәзкират лил ихван вәл ахбаб яки Сәсмә шәҗәрә ул хикаят дигән озын бер шигырь, ягъни шигъри шәҗәрә һәм тагы ла берничә шәҗәрә булган текст бына табын ыруының Себердән Башкортстандың төньягына күсеүе ниндәй шарттарда, ниндәй хәлдәрдә, ниндәй сәбәпләр аркаһында урын алуы турында бик тәфсилләп, бик матур итеп яза. Һәм дә әгәр дә Гали Сукыруйдың ошо хезмәттәре булмаһа, без табын ыруының тарихын, гомумән Башкортстандың Рәсәй дәүләтенә кушылганса тарихын һәм дә Башкортстандың төньягында булган хәл-вакыйгаларын бөтенләй белмәс идек. Гали Сукыруйдың, уның улы Гарифулла Кәйековтың хезмәтен бына төрки дөньясындагы кемдәр менән янәшә куеп булыр ине, кемдәр менән уларда сагыштырып булыр ине. Бұл бик қиын һорау. Мин уларның икеһен дә Иран тарихсыһы, Иран языусыһы, Иран эш әдәме Рашидетдин Хәмәдәни менән сагыштырыр инем, чөнки Рашидетдин Җәмигать Таварих дигән китабында монгол тарихын баштан аяк сагылдырһа, һәм дә Рашидетдин булмаһа, без Сыңгыҙ хан тураһында бер нимәлә белмәгән кеүек, Сукыруйҙар, Кәйековтәр булмаһа, без боронғо урта буа тарихыбыҙ тураһында шулай уҡ күпкә кәмерәк белер инек. Уларның рухи шәҗәрәһенә килгәндә, уларның силсиләһенә килгәндә, ягъни конкрет бер суфийҙы шәйхтәр сылбыры аша пәйғәмбәребеҙ Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи ва саллям менән тоташтырған сылбыр, ул Гарифулла Кәйеков 1918 йылда большевиктар тарафынан үлтерелгәс, уның ағаһы Ахуньян Кәйековка күскән. Ахуньян Кәйеков Бөйөк Ватан һуғышынан һуң вафат булган. Һәм дә ул ысынлап та мөриттәрҙе тәрбиәләү менән шөғөлләнгән һәм унан һуң тағы ла мөриттәрҙең ниндәйҙер төркөмдәре хатта һуғыштан һуң уҡ та 50-нче йылдарҙа ла Пермь крайында айырыуса Барлар районында Гәйнә башҡорттары араһында дауам иткән. Һәм уның нисек, нимә менән тамамланыуы безгә әлеге ваҡытта асыҡ түгел. Искәндәр туған, бына беҙҙең төньяҡ башҡорттар
хәзер үзләренең һөйләше әдәби телдән аерылгас, шул телдә укырга теләк белдерделәр. Һин шул мәсьәлә буенча шөгыльләнәһең, үзеңнең фикереңне әйт әле. Без хәзерге вакытта кулланган әдәби телебез 20нче буатта билдәле тарихи шарттарда, билдәле тарихи вакыйгалар аркаһында барлыкка килтерелгән һәм дә ул ысынлап та бөтәһен дә канәгатьләндерә алмаган. Шуңа күрә бында уны хәзерге вакытта кайдалыр көчләп индерергә мөмкинлегебез юк. Ә ниндәйдер лингвистик айырма аркаһында шул тиклем зур халык массаһын, шул тиклем зур халыкты үз халкынан, үз милләтеннән айырырга берничек тә дөрес тә мөмкин дә түгел. Шуны ла әйтергә кирәк, хәзерге тел активистлары, хәзерге төньяк-көнбайыш иҗатчылары хүзде ниндәйдер яңы норма, ниндәйдер яңы тел барлыкка килү турында йөрөтмәйдәр. Улар бына Гали Сокырович, Шәйхзада Бабич, Сафуан Якшыгулов, Гарифулла Киеков кебек шәхестәр язган, иҗат иткән иске төрки телен әз генә яңыртып, әз генә заман салыштырып тергезү турында хүз күтәрәләр һәм бұл инициатива, бұл башлангыч минеңчә бик хуп. Чөнки ошо инициативаның тормышка ашырылуы безнең мәдәниятте ысынлап та тоторыклы, ысынлап та өзлексез процесс итеп күрһәтергә мөмкинчелек бирер. Безнең тапшыруга килгәнегез һәм фәһемле, мәгълүматлы әңгәмәгез өчен сезгә бик зур рәхмәт. Эшегездә уңышлар теләйбез. Һаулык сезгә. Зур рәхмәт. Искәндәр Рәсүлов, безнең тапшыруның йолаһына флешмобка кушылыгыз. Мин Сәйд Баталов Искәндәр Рәсүлов, Кыпсагыруның вәкиле. 11 буын шәҗәрәмде беләм һәм ата-бабаларымның ватаныбыз өчен иң мөһим сараларның барыһында ла катнашканы менән горурланам. Зур рәхмәт. Хәзер селфи. Илүзәһәл игътибар иткәнең бармы? Һәр икенче йыр тауган җир, тауган авыл турасында. Әйе шул. Ишек алдым, яшел үлән тапамам дигән инем, тидәрме әле ул? Әйе, тик хәзер йыр турасында түгел, ә авыл турасындагы хәлдәр. Уларда Азат Ярмуллин дәвам итәр. Рәхмәт, студия һаумыгыз мөхтәрәм милләттәштәр, башкорт авылдары тарихы менән сыккан арзаклы шәхестәр турында һөйләшүдә дәвам итәбез. Бүген без Ярмәкәй районындагы Ислам Бакты исемле башкорт авылы тарихына тукталып китмәкчебез. Авылга Кыр-Елан руы башкортлары үз җирләрендә нигез салган. Ислам Бакты 1742 елдан билдәле. Авылның атамаһы Кыр-Елан руының атаба башкорты Ислам Бакты Азнагылов исеме менән бәйле. Ислам Бакый типтә атап йөрөткәндәр. Хәзерге Ярмәкәй районы Елан руы башкортларының атаба йөрдәре. Бында 15тән ашу Елан руы башкортлары авылдары исәпләнә. Бына улар: Ислам Бакты, Шах, Яңы Турай, Тарказы, Түбәнге Карамалы, Әбделкәрим, Ярмәкәй, Рәтамак, Сөйәрмәт, Кызыл Яр, Иске Сүлле, Һыуык Кул, Усман Ташлы, Яңы Шах авылдары. 12-нче буат адагында Ислам Бакты зур булмай. Унда 8 йортта 92 кеше яшәгән. 19-нче буат уртаһында Ислам Бакты халкының ханы 440 кешегә җиткән. Кыр-Елан башкортлары малсылык, игенчелек, умартасылык менән көн иткән. 20-нче буат башында авылда мәсҗид, 2 бакалея кибете, мөгәзәй эшләгән. Ислам Бакты авылы үзенең күренекле шәхестәре менән дан тота. Бында бер туган галимдар, техник һәм физика-математика фәннәре докторлары Музейнә, Әхәт, Наил, Ганиевтәр туган. Ислам Бакты шулай күренекле башкорт язучысы Яудәт Ильясовтың туган төяге. Ардаклы башкорт фоторәсәме Рәсәйнең атказанган мәдәният хезмәткәре Рәиф Бадыков туган авылы Ислам Бактынан илһам алып иҗат итә. Рәиф Карамовның «Минең Башкортстаным» исемле фотоһүрәттәре күргәзмәһе 2010 елда Парижда куелды. Бүгенге көндә Ислам Бакты авылы төньяк-көнбайыш башкортларының күренекле төбәктәренең береһе булып тора. Кыр-Елан руы башкорты Ислам Бакты Азнагылов төякләгән авыл
бай тарихы, күрнекле шәхестәре менән хаклы горурлана ала. 18 сентябрь балыңды қара, обартаңды бадға төшір деген бұрынғылар. Демек, ошының менен быйылға яйге мұллық кезгілі ябыла. Бақсала, қырдала, іштер тамамлану үстінде. Омарта дегендей. 9-шы яш һөнәрмәндәр WorldSkills Россия милли чемпионатында бедің егеттер умартасылық өлкәһендәге яш һөнәрмәндәр уңышлы гына сыгыш яһаны. Афарин яшьтәр. Солық-солық халқыбыздың ең бұрынғы шөгілі. Бұл турала 1000 ел элек ерләнгән бүрек қабірлігінде 1902 елда табылған солық-солық кәрәк яғырықтары һәм бұрынғы башқұрт кешеләрнең шүлгән таш мәмерияһы диуардарында төшерелгән үрәттәре һөйләй. WorldSkills Россия милли финалында Рәсәйдің 76 төбәгеннән төрле командалар катнашты. Улар компетенциялы үз осталыгын күрһәтте. Иң-иңдәр арасында көз сынашу, зур һынау һәм батырлык дип уйлыйм мин. Афарин. Милләт чемпионаты WorldSkills 9-нчы тапкыр үткәрелә. Шуңа карамастан, кортсолык буенча компетенция ул инде быел Башкортстанда гына түгел, Россия күләмендә дә беренче тапкыр үткәрелә. Безгә бик зур эшләр башкарырга туры килде. Иң беренчедән инде Башкортстан кортсолыктың үзәге булган өчен без WorldSkills чемпионаттары регламенты буенча 5 регионда чемпионат узгарырга тиеш идек һәм шул экспертлыкты укып сыгарып, документация эшләп, компетенция буенча 5 ай исендә 6 регионда чемпионаттар узгардык. Нишләп шу хәтле тырышып эш башланык, чөнки безнең Башкортстан элегелектән кортсолык менән шөгыльләнгән һәм бу авыл хуҗалыгында шул хәтле данлыклы юнәлеш һәм аны күтәрмәй бер нисек тә булдырып булмас иде. Безнең инде Башкорт балы республикалагына түгел, Россия күләмендә, Россиядән тыш бөтә илгә танылган бренд, Башкортстандың бренды. Конкурстар кортсыз бара, чемпионаттар 15 сағаттан 30 сағатка хатын барырга тиеш. Һәм ошо сағаттарды хаклар өчен без шундый конкурстар уйлап табарга тиеш. Коллегалар белән бергә Башкортстанда айкап, галим омартасылар, сәнәгать омартасылар, төрле өлкәләрдәге кешеләр белән осрашып, ошо конкурска заданиялар уйларга туры килде. Һәм әлеге көндә без анда конкурс исендә 6 модуль регионнарда узгарып, чемпионаттар узгарып, андагы еңүчеләр әлеге көндә безнең республикага килеп, чемпионаттарда катнашып, Россиядә иң беренче булу титулын өчен ярышалар. Бу юнәлештә без бергәләшеп Мәгариф министрлыгы, Авыл хуҗалыгы министрлыгы, Dream компаниясе, галимдәр, Центр пчеловодства и эпитерапии Башкортстанның шулар белән бергәләшеп ошо компетенцияны күтәреп Башкортстанда үзәк эшләп әлеге көндә мен шу хәтлем шат, что ошо компетенция беренче тапкыр Россиядә Башкортстанда уза. Мин горурланам бу гамәл менән. Юлдың тигеде, малдың химеде, хүзден қысқаға яқшы тидер. Ошының менән бүгінгі сығарылыш тамам. Киләһе көндәр имен булһын. Хошығыз.